Кышларым да узып бара, тагын бер язым җитә. Көтүләрем бушка булган, гомерем синсез үтә. Болытлар агар инде, тамчылар тамар инде. Янарга калган йөрәгем янар да янар инде. Мей бу нишләгән Зифанагаева ни хәл дисездер. Күңелнең иләс-миләс торып торган чагы сезне дә якынрак чакырам. Biz başlayız hayırlı saatte selam telekanalı bilen birgesiz dostlar. İyi yaratam şu jırны başka bir küp motor jırlar arasından. Biz de indi ol jırны yaratamız deysizdir. Uğunamı özünde bik hürmet edem. Jonlarımızda ayıkıp şey kaytırgan halıkşan özge bir moңлы сәләтле егетimiz. Дөрес әйтәсез. Газим İlyasov bugün bizde konakta. Әнә үзе килә. Bulutlar ağır indi, damsılar damar indi, yanırga kalgan yüreğim, yanır da yanır indi. İyi Газим, unutulgan indi yigitler ketip очрашулар вакыты әйтеп йөргән чаклар беләсеңме дускай? Инде хәтердә дә кайчан мин егетләрне көттереп очрашуга килгән. Бүген мин Агыйдел буенда шундый мотор паркта хызыр җирдә җегет көтеп алдым бит әле очрашуга. Бик шатмын. Күптән көткән кунагыбыз. Ничек кенә хәлләр, ничек? Аллага шөкер. Җитәрдә әйбәтме? Ярар. Газим, син үзең белеп яшисеңме, сине ничек халык ярата? Беләмдер инде. Эзрәк тоясыңмы? Аллага шөкер. Беләсең, һич курыкмый әйтәм. Менә кичәләрдә абыйларда булдым. Әйткән идем Газим Ильясов белән иртәгә съемкалар тапшыру. Инде белмим бөтен халык исеменнән капчыкларга сыйып алып килмә сәламне. Сиңа әле тапшырып тора. Теге яктан бөтен халык шулай дип торалар. И күгәрчен яклары, табигатьнең матур, Башкортстаныбызның матур тияге. Һәм шул яктан син аерылгысыз булып мәдәнияткә хезмәт иткән еллар, 30 елдан ашу гомерең. Аңа кадерле Үргәсаз авылында туып, Күгәрченгә тугры калган егетләрнең берсе, Күгәрченем дип җырлаган, Күгәрченнән үскән шәхесләребезне данлаган егетсең. Малай чакка кайтсаң, ни кабатлар идең? Шул юлда кабатларым дип уйлыйм инде, сәнгать юлын хайларым. Үзеңне ничек хәтерлисең син кичкенә чагыңда? Кескенә чагымда мин 3нче класста без сәхнәдә йырлай башладык. Иң беренче йырымды хәтерләйм, хәтта Батырдар ярым диярлай торгайны. Өч егет була торгайны. Шулар сыгып сәхнәгә мәктәп концерт куйганда һәр вакыт бездә шу программага индерәләрне. Шул яшьтән йырлап үстегәндә мин уйлаган да бар инде күп итеп бәләкәйдән йырмынга гашык булып үстем. Мунсага барһа мин иң адактан Мунсага бара торгайным. Иң адактан барып, ләүкәгә менеп утырып, барды ипләп кенә ташка һибеп, Монолай тас була торган овальный тимер тас. Шуны тотып алам да, репертуарымда нинде йырдар бар, шуларды таска йырлай торгайым. Таска йырлаһаң үзеңгә ишетелә бит. Илһам алып тагыла йырлар, халык йырларын бөтә белгән репертуардагы йырларды йырлап үтә торгайым. 3 сәгать инә торгайым. Үзеңә акустика ясап алгансың дә, микрофон урынына да бер никадәр бит инде хезмәт иткән. Шулай. Әтиянидән килгәнме шундый мал? Синең бит табигатьтән мәңге алыштырмассыз. Бұл менің әсәйден келгендер деп ойлаймын енді. Ол яш сағында матур деп йырлай тұрғайны. Йырдарды, халық йырдарын йырлай тұрғайны. Халық йырдарына хүйеулі олу ятты енді меңе. Армияны қайтқа асқына мен халық йырдарына хүйеу уянып кетті. Оға тектім оңламаған меңді. Халық йырдар неме бұла. Бұлай ретро йырдарды йырлай тұрғайны яш сақта. Яш шақта дегенің яш шақларға қайтсақ, ой қызлар яраткандыр. Үзең сулу гәүдәле. Шуннан соң армия сафларында кайда хезмәт иттең син? Мин Венгрияда, Будапешт қаласында. Бер кыз узатып калдымы сине? Юк. Назифа апай, ошонагы юкмы? Мин армияга тиктен кулуп калсакман. Нишләп? Белмәйм, менә шундый кеше булгандыр инде. Ләүкәдә йырлап тик утыргансың. Но армияга кайткач инде байым бердек инде. Кызларды күп аттык. Арада берәү. Яшьлек мәхәббәте хәтердәме? Ул вакытта хәтердә инде. Әле кайда? Тормыштамы? Тормышта, тыңлап тора. Ул вакытта бик уендар көче була торган. Авылдан авылга мотоцикллар менән диялешеп яшьләр йөри торган бит инде. Шул тиклем таңга тиклем уендар уйный торган. Бий торган. Уендар уйный торган. Клубтар һәрбер авылга бараһың асык тора. Кайтып инәһең үзеңнең авылыңа бит инде. Свиттар балкып тора клубта. Кайда кемдер бар икән дип барһаң,
клубтың ишектері шарасы, светтер янып тұра, ісінде кәселер ята тұрғайны. Сондай заман болды, әрбет андай заман бүтті. Бірер қыз үшін соңшы берген болды ма? Болды, көп болды. Эләкті ме көзге, фингал? Көзге әләкмәні, мұна бысақ менен дарған болды. Әлі ізі қалды қатты. Мұна бысақ менен дарғандар, штакеттік менен, қолаулы штакеттік менен да хоқтылар. Ол енді бәқітлі қыз болды екен. Солай болды. Ғұмырға естеп қаландық жора қалдырған. Берішмәлік. Берішмәлік. Oynarlığından, seyinlik gülgetinden, ellen işep erip gidem, ellen işep giderem. Yandır minni yandır oynar, mühabbet usağında, oynar hinim seylerinde, oynardır usağında. Yandır minni yandır oynar, mühabbet usağında, oynar hinim seylerinde, oynardır usağında. Arasının oynarlığı bitti balla yenimdi. Şeyin koynar, ödün koynar, tıktırahın banımdı. Yandır minni yandır koynar, mühabbet usağında, oynar hinim seylerinde, oynardır tusağında. Yandır minni yandır koynar, mühabbet usağında, oynar hinim seylerinde, oynardır tusağında. Шундай матур егет болып жетішіп, армия сафларынан соң шундай булдықлы екеніңді танығаннан соңда сен өзіңді талантны білген үстіне, барыбір да сен әліден үк сәнғатқа кетмәгәнсің. Сен хәтта Мәләвіз химия заводында автотүйәгештә машинисы булып эшләгәнсең һәм шул вакытта үз эш мәкәртүгәрәгендә актив катнашып, шунда ничек син ниндидер илһам килдеме сиңа, нык ышаныч туа башладың үзеңә җырчы буларга? Мәләвездә эшләгәндә тоже клубка йөрәтүгәйм инде, үз эш мәкәр сәнгать түгәрәгендә артыстырган бирла. Шуннан бер вакыт сәгать 12ләр тирәһе, төнге 12ләр аякты юып йокларга ятырга һәм безнең Күгәрсен районыннан Зафраном менән начальник отдела культуры килеп инделәр. Общежитие лишение бул вакытта шусы общежитиелар. Как раз бездә беренче зур мероприятие булырга тиеш иде. Азый мәйдә кайт, сине алырга килдек дип мине төнне алып кайтып киттеләр. Шуннан башлап мин Күгәрсен районында эшләй башладым инде. Син шушы гомер эчендә чараларда, хөкүмәт чараларында катнашып, зәңгәр экраннарда һәр вакытта җырлап, матур итеп күтәрелеп киттең. Булмадымы шундый уйлар? Шакырулар да булгандыр филармониягә юл алырга. Филармония сакырусы булмады. Киттеңде Газим. Просто менің нисек килеп сыкты. Иң беренче үземнең иҗат кесәмдә үткәргәнем һәм телевидение сакырдык инде. Анда Ахатагай Муртазин алып барусы булды һәм телевидениене килделәр режиссерлар. Минем концертты төшереп республикага күрәттеләр инде. Һәм шуннан минем башланып киткәндер инде. Халыктың юе шул халык охшаткандыр инде ярдарымды. Шуннан һуң мине яйлап телевидениега сакыра башладылар, радиога сакыра башланды. Үзеңнең андай максатлар күңелдә яралмадымы? Филармониягә барып эшләргә. Юк, андай нәмә булмады. Син бит инде сәнгать институтына барып карагансың да халык Бездә сәнгать институтына Минәхмәт Гайндинов менән кем килеп алды? Ике кеше. Минәхмәт Гайндинов менән профессор Мәҗит Алкин килеп бездә прослушание үткәрделәр дә мине һәм Мәдинә Рахматуллина дигән дирсыны хойлап киттеләр народное пение фольклорное отделениега. Һәм без бардык инде көзгә укырга фольклорное отделениега халык йырдары буенча инде. Где-то ярты ел укыгас, алар өйрәтә бит мине оперный академический тавыш белән өйрәтәләр бит инде. Халык йырдарын теге тура уктырып өйрәтәләр инде. Мин ага
Мен алай дип йырла охшамай миңа. Тура хуктырып йырла теге. Әдерәк оборотлар Сия өстәп бурмаларга тәгәрәк, кирәк, бурмаларга кирәк, милис дип булары. тәйтибәр кирәк, шул дип тәйбәр кирәк бит инде. Унын алып ташлайлар бит инде. Шул вакытта ук мин уже 3-нче курс студентлары белән бергә сыгышып йөрдем ярты ел эчендә уже yetişkən җырчылар белән концертларда катнаша торган идем. Һәм охшамагас ташлап кайтып китергә уйландым инде. Һәр мине ректор чакырып алды, 9 преподаватель утыралар. Уговоритәләр инде, әйдә кал. Мен әйтәм, юк, кайтам, миңа охшамаймын. Өметле дип таныйлар. Килеп кенә нигә дип. Аннары инде БДУга кереп, БДУга тәмамлыйсың, шулай бит. БДУга теләп бардым инде, БДУга инеп, аны бетереп, Аллаһка шөкер, филолог һөнәрен алып чыктым инде. Тел белгече, җырларда да матур иттереп, син телне асыл итеп башкорт телен сайратып җырлаучы егетләрнең берсе. Ömrüm ağışlarında tottım da yuvalttım da Üzülüp hüygen yerleri yorama yuvaltırga Yalvız bakışlar şekilli bulmahını yazmış kayım Ükinip uylarda yazmahın mühebbet yalgışların Yalvız bakışlar şekilli bulmahını yazmış kayım Ükinip uylarda yazmahın mühebbet yalgışların Sir almat minutar kup gerek gabu itirge Ninge hum yürek yarandı kaldırıp dar gitirge Yandık bakışlar şekilli bulmahını yazmış kayım Ukinip uylarda yazmahın mühebbet yalgışların Yangıd bakışlar şekilli bulmahını yazmış kayım Ukinip uylarda yazmahın mühebbet yalgışların Яшьлек үтеп барган вакытларда гаилә кырып китүләр бит инде. Сиңа инде яклап якынрак килсәң дә барыбер гаиләгә кагылмый мөмкин түгел. Беренче гаилә дип әйтәбез инде, беренче гаиләң төзелеп, анда 2 бала, 2 бәби була. Матур гына әйтеп яшисез, миңа калса икегездә бер якныкы, шулаймы? Бер якныкы, бер районныкы. Бер районныкы. Нишләп 2 бала да булган? Берсеннән берсе матурлар нишләп торып китеш булмады? Әллә мөхәббәттә курылган гаилә булмадымы? Язмыштыр инде тибеләйем, соң характерлар белән татура килмәгән битәр инде тибеләйем. Күп уйланылды, сынатта өзелесен күп уйланылды. Үзгәндә менә мин үзем дип кенә изелдеме, әллә иптәшеңме? Миндер тибеләйем. Шулаймы? Барбар балалар хакына дип кайбер кеше. Балалар хакына дип, балалар да битмәне инде, башламаным аларда, караным. Аларда укытып чыгардым. Малай минем Мәскәүдә юридическийда укып бетте, Кыдыкай Өфлә укып бетте. Әлбәттә жәл шулай да 2 бала белән син араларны измичә матур бәйләнештә яшисең. Шулай хәзер алар кайларда берсе дә синең һөнәри юлдан китмәдеме? Юк, 2 елга китмәне. Кыдыкай барам тыйны. Ул бик театрал спектакль, бәләкәйдән спектакль уйнап күрә торган инде безгә. Шуңа театральный факультетка барам дигәс, мин әйтәм, кызым ул хатын-кызлар эше түгел. Бәйләнгән эт һымак булаһың ул эштә дип. Шуңа тормышын әйтеп, икенче һөнәрияләре инде хәзер алар. Малай юрист, Кыдыкай инде государственное муниципальное управление буенча укып бетте инде. Хәзер әлеге вакытта 2 ел президентский академияда укып бирә. Берсе гаиләле. Берсе менә яңарак кына никах укытты инде. Анак көтелсен Алла бирсә. Алла бирсә балалар белән матур бәйләнештәрдә булырга булсын Газим. Чыннан да ничек кенә булмасын, ара яраклыгы булса да, әтине беркемдә, үз әтиеңне беркемдә алыштырмый, шулай дигәндә ансы. Менә икенче гаилә, әнисе белән бит инде сез 10 елдан артык, 12 еллап киләсез.
Аның белән гаилә корганда нигә таянылды? Ничек, кайсы якларына? Хәзер бит инде бер тапкыр әйтәләр, терсәкне Авыз пешкәс. авыз пешкәч өребрәк кабарга диләр. Кайбер кеше кабат-кабатта Әмисәнең хаталана. холкы бик әйбәт. Мен ничә 12 елдан артык яшәбез. Кызлар әйтәләр, әйбәт холыклы хатын нинди була дип әйтә, Газим әйтсен әле сөйләсен диләр. 12 ел яшәбез, 12 елдан артык инде. Холкы бик әйбәт. Бер тапкыр талакканыбыз да, Мәсәлән? кыскырышканыбыз да юк. Бердә. Я? Бердә. Үпкәләшкәндә. Үпкәләшкәндә юк хатта. Кызык өчен дә үпкәләшкән. Юк. Ә менә көнләшү бармы анарда? Көнләшү бардыр инде, мен хиздермәскә тырыша инде. Үзең барыбер да бек каты тугры. Аты тоғыры инде. Шынмы? Әнә шу вакытта елмаясың. Бардыр инде, ирләр бит охотник дип әйтәләр. Ирләргә япсарып кына куеп үтеп китә бит микән инде бу тирәсен. Әлбәттә көнләшмәй мөмкин дә түгелдер. Шундай ир о заманы җырлап кына торсын әле, бөтен хатын-кызларның җаннарына үтеп, йөрәкләренең әллә ни үзең барып җитә алмаган өлешләренә барып тиясең бит инде Газим, шулай бит инде. Шулайдыр инде дә килешә. Шуңа күрә матур итеп, гомер итеп торасыз. Әлбәттә бу гаиләдә бала юк. Сез үзегез бер-берегезгә бик туры, бик терәк бит инде. Хәзер инде иң мөһиме дип әйтергә кирәк, бер-береңне кадерләү, холк фигылеңә өйрәнеп бетү вакыты үткән диләр. Әйтәләр бит, бер 7 ел тирәсе, 8 ел тирәсендә үткәндә куркынычрак булып ала диләр. Мин үзем дә бик ул хәтле суфый түгел. Икенчегә яшәгән кеше, шуңа күрә азрак кына шундай. Шуңа мин бик сакланам. Ярты һүзләр бер-беребезне аңлап. Әйе, шуңа күрә инде матур тормышлар булсын. Һәр вакыт бергә Авырлыкларда булмый тормагандыр, әмма шатлыклы вакыйгалары да булгандыр. Менә бу иҗат юлында киткәндә, җырчы гына булып киткән вакытларында Газим шуннан бар бит хәмер белән бәйләнеп киткән егет кызларыбыз. Шуннан соң аның аркасында азрак теге җыр юлы бит ул йомшак күңелле кешеләрне менә бу хәмердә тарта үзенә, ул кайберсен батыра. Шунлыктардан да ниндидер аңлашылмаучылыклар килеп чыга, гаиләдә дә шуның белән низаклар да килеп чыга. Бу яктан караганда син бүгенге көндә аларны да үтмәдем түгел, үттем дип әйтергә мөмкинсеңдер дип. Шулай бит, барысы да булгалый, әмма бүгенге көндә син мәчеттә, мәчет юлында, мин хәтта сиңа артык андый нәмәләр булмады инде. Мин хәтта шалтыратып синең белән вәгъдәләшкәндә тапшырулар турында син Зифа апай, мин намаз вакытында булап алмыйм, барып киләм дип инде. Бу ихлас үзең сайлаган юлма, иштән ниндер халат итәрдеме? Ничек? Үзем сайлаган юл инде. Сынакта бик безнең авылда, Тәвәкән авылында дин бик көчле. Күршелегенә безнең имам яшәй инде. Ул 12-13 ел укып кайткан сит илдәрдә бит бик көчле хафиз дип әйтәк тә була инде. Күрән яттан белсә. Шуга ияреп, шул намазга утырдым. 5 вакыт намаз укыйсың. Кайда булуга карамастан. Кайда булуга. Ничек син менә урыннарын билгеләп, махсус синең кабинада, машинадамы җайланмаларың үзең белән кая булып барсаң? Компас бар инде, компаска карайбыз. Әйе. Тыйлай гына карап, торып шунда укыйм инде. Дала. Бик күп. Әйе. Монсы инде бик күп дип әйтәсе килә. Авырлыклар, шатлыклар дигәндә бер вакыт аралыгында берничә артист белән бергә синең дә исем шәрифләрне шунда ялгап, матур итеп бәйләп куйганнар иде безнең хөрмәтле Мортаза Гавайдович вакытында. Газим президент җырчысы диләр иде. Президент яклауы җырчысы диләр иде, саклауы җырчысы диләр иде. Ул елларны ничек хәтерлисең барыбер да Газим? Әлбәттә, теге Күгәрсен районыннан булгангамы минең җырларымды яраткандыр инде дип уйлыйм. Сынапта. Шулай ук менә тагыла бер кызык хәбәр. 45 яшымда үткәргә йөрим бер вакыт. Харык бастырып берем февраль айы, 23 февраль туган көнемдә. Бер харык тоткан кешеләргә бардым да инде харык бастырып берәм, миңа шалтыраталар. Караһам, Сәкинә апай. Шәймиевтің хатыны. Менә бит. Газим Миркәш сине юбилейң менән котлайм дип миңа шалтырата. Мин аптырап киттем. Искитмәле. Әйе. Когда мине начальник отдел культуралар котламый. Кайдандыр сит өлкәннән, сит республикадан Сәкинә апай котлата. Җырлауларны ярактан танып белгән. Шуннан күптә тормай мине Шәймиевтің юбилейына сакырдылар. 75 яшында сакырдылар. Башкортстандан бер үзем генә бардым. Бик матур итеп каршы алдылар. Авырлыклар булмады түгел дигәндә, нинди кабатлап үтмәс авырлыкларың хәтердә? Уелып калган еллары бармы? Бармы шундый мизгелләре? Без гаиләләр 5 бала үстек.
2 kız, 3 malay, hem malaylardan men bir özüm kaldım indi. 2 apayım var. Şular, sonra ota senden, bu dünyadan gitüwe, hatta көңілге бик ауыр енді. Қалғандар ağlardı. Син пессимист ма, оптимист ма шулай да тормышта? Оптимистр деймін. Барлығы шулай ма? Чөнки әле сөйләшеп торганда күзләреңдә шаткылар икенче төрле уйнап китә. Лирик бөтенләй толкыннарда. Зур бер үзгәреш булды тормышыңда. Ишембайга мәдәният йорты директоры итеп тәгаенләделәр. Без ишетеп шатландык. Инде беренчедән икенчедән ой мин әйтәм тәвәккәллеген мактап кына сөйләп торган йорт илләре шундый зур итеп дөньялар кырган җирләрен ташлап кына китми инде аларны дип ничек карар итеп киленде Ишембайга? Мине тәүдә Мәләүезгә сакырдылар директор дип. Квартира бирәбез дип. Анда бармадым. Шуннан Салават каланы сакырдылар директор итеп. Тоже 3 комнатлы квартира бирәбез дип. Анда бармадым. Шуннан өченчегә Ишембайга сакыргас Туктар әйтәм, 4-нче булмас дип. Ишембайга үземнең теләгемне белдердем инде. Шул Аллага шөкер. Ишембайлар инде әле кул чабып торалардыр. Аллага шөкер. Мин уйлыйм яңа башлангыч, уңышлар китерсен. Инде алдан инде планнарың, инде яңалыклар. Күтәргә инде Алла бирһә, шул материальный базаны күтәргә, Алла бирһә, ремонтлар башларга торабыз, Алла бирһә инде шул. Бик матур итеп деканның каршында площадьта эшләп куйдылар. Рәттәре башкаручыларның конкурсларын үткәрдек инде бик матур итте. Унда бик йондозлар үзенең республиканың эстрада йондозлары сыгыш яһанлар инде бергә жюри составында да һәм сәхнәләрдә Фидан Гафаров, Фәроз Урманшин, Азамат Тимеров, Расул Карабулатов һәм башкалар инде. Газим, эстрадада бик күп үзгәрешләр. Инде ул сикрәбез, ул биебез, ул күбрәк кул шаптыра торган җырчылыгыбыз. Газим һаман Газим булып кала. Үзеңне үзгәртәсең килмәдеме? Заман җиле шул яклап исә дип. Бу хакта эстрада халкында нинди уйлар кичерәсең? Сынап тәмләхәр яшьләрнең йырларын тыңлайм да, алардан башка ул йырлар берәү дә йырламый. Үзләреннән башка. Бит һинең йырыңды халык йырларга тиеш. Һинән ул йыр калырга тиеш, шулай бит. Уны кунактарда, туйдарда кешеләр йырлап утырса, ул үзе бер зур бәхет бит инде, шулай бит. Шуңа менә миңа халык артисты дигән халык артистын тапшырганда безнең министрыбыз мине котлап, безнең йырларыгызды без кунактарда йырлайбыз дип әйтүе үзе бер мәртәбә, дәрәҗә ие. Ошо йырлардан тайпылмай, ошо йырлар белән барырга инде рәтләр. Үземә охшаган йырларда халыкка әйтәм. Дуслык бар, дуслар бар, синекеләрдә юк түгелдер. Дуслар арасында да хыянәтләр бар. Әйтәләр бит, кулыңда чакта мал бар да дусларың бар. Кулыңда мал китсә, дусларың юк диючеләр дә бар. Ни шик дип әйтер идең син дуслык хакында, бу хакта ни әйтерсең? Дуслар юк түгел инде бар. Төрле хәлләр булып китә. Кайсакта шылтыратырга да онытып китәләр дуслар. Һәр бит тормыш үзе шулай бара. Тәгәрләп бара. Вакытлар лайыктыр инде. Кайсакта үзем шылтыратып хәлләрем белән шулай. Онытып киттек дә дип, әдәрәк әрләп талам кайберләрен. Шундай Тухайр аларга нитәргә ярамый теге. Үпкәләргә ярамый. Тормыш шундый агым менән бара хәзерге вакытта. Бик каты үпкәләп китә торган яган, ул дошман дигән бик начар гына әйтәсе дә килмәгән сүз. Бар микән ул Газимнең юктыр да ул дошманнары дисәләр. Юкмы? Ихлассың син, синдә юктыр ул дошман. Дошманнар мондый күңелдә тора алмыйдыр ул. Алар анда теге бактериялар үзенең ниен табырга тиеш бит, мөхитен. Шуның кебек анда тора алмыйлардыр алар. Һәрбер кешегә мин васык. Кул биргәнгә кул бирәм, юл биргәнгә юл бирәм. Ихтияр кешең ничек синең? Син тишле ихтиярлы кешеме? Капыл гына әйтеп булмый инде. Мәсәлән, мин әйтер идем берсе, менә бу 5 вакыт намазга басу. Бу бик зур ихтияр. Аны барчабызда булдыра алмый. Шулай. Их, мактысы гына килеп тора бит Газимне. Уразалар тотам, менә әле бүген дә уразалар әле. Менә бит, әле син ураза вакыты беткәч тә тотасың. Ураза беткәс, уразаны тулыһынса тотып беттем. Әле хәзер 6 көн тагы Шәвәл аенда ураза тотам инде. 6 көн, ул 6 көнде тотһаң, 1 ел буена ураза тоткан күк ханала дип хәдисләрдә язылган.
Газим арытып та киткән вакытлар бар, йончытып киткән вакытлар да бар. Әйтәләр бит син кебек бөркеттәй башкорт бөркетләре кебек егетләр хакында канатлары кагынып талганда кыяларга басып хәл ала бөркет диләр. Газим кайларда ял итәргә ярата, арган вакытларында кайда ял таба. Синең өчен оҗмак дигән пишмак бармы? Узмак дигән тушмак Җир өстендә. Yer yerinde özümün tuğan yağında, tuğan rayon, tuğan yağ. Özümün Teveken, özümün Urgahat, özümün Muragım, Bik Bulat yaqtары şunda yağ итәргә яратам инде. Чит илләрне күз күрәсезме? Чит илләргә барып кайттым, диңгезен дә күрдем, океанын да күрдем. Шуга анда бик кызык кына бармыйм. Кызык түгел. Ә менә шөгыльләрдән кемдер балык тотарга ярата, җәйләрендә кая, кем миллек бәйләргә ярата, нидер җиләккә хәтта ир егетләр. Мин менә ир егетләрнең ушлары китеп җиләк җыйганнарын да күргәнем бар. Мин җиләк йөргә яратмыйм, ашарга гына яратам. Ашарга яратам. Тәлгәштә түк кеше җыйган ашарга. Нервым битә, җиләк йөргә утыра. Эфеләр теге сирекеләр килеп, себеннәр килеп. Бу җирдә бик үк Себеннәр килеп балыга тола, күлгә тола инде. Әнисә җыйгандыгын ашарга. Алар йөргәндәгенә барып апарып ташлайм, кире барып алам. Әнисәгә нинди мәшәкатьләрдә булышасың? Җегетләр эшләп генәме? Хатын-кыз эшендә берәр әйбергә кысыласың юк? Юк. Эшләп бердәмни. Артык. 8 март көндә иртә кыймак пешермисең. Аны пешерәм инде, аш куям, аш пешерәм. Иртәләргә. Теге. Нәрсә кислешеп көн буе озын җитсен. Шул хакта теге минем атайлар битендә авылда яшәгән. Әй. Ан теге әлләгә барып сәскә алып булмай бит инде. Сәскәләр алып, безнең бер тотам пластмасс сәскәләр кыстырылып куелган портреттың артында тора инде. Шул ел һайын 7 март көндә минем атай таң белән торалар икән, шул сәскәне ала, әсә йокларында эргәнә һалала, үзе минем атайга фәр. Шундый моторлап, син әлләшеп әйткәнең бар? Юк әле, тере сәскәләр ала инде. Тере сәскәләр, туган көннәрендә бәйрәмдә күңелен табасың инде. Шулай инде. Шулай әйтергәнләр. Үзе елмаеп куйган вакытта күз алдына китерә бугай. Син Минең шөгыль карарга кирәктер. Минең шөгыль нимә мин Сунарга йөри кемдер. Сунарга йөри ул янdiklәрдә атып асып тормайды да. Мин шуны кешеләргә алып торайм. Күңелеңә бик. Менә шунда әйткәгә инде менә как ял булһа инде бураннарда йөреп асылны начальство. Алар асып тормайды инде. Шул асып белән минең начальство йөреп хунар итеп шул хайваннар нимә дип атарга алар Ötüp bara bana kuyanlar da yürüp sıkmayı her yolda. Senin yaratkan şugul? Yaratkan şugul menin işik aldığında dizayn bilen buluşan mevzunda sabahım tegeni ileride Neçe sotu jegilesiz? Bir kup anda. Kup. Sağ günü boyu başlıyor şunu bilen buluşabilirim de. Ulanı bütele gite bitinde. Kurulukta sibergeden gerek. Adına hen şunu bilen buluşup şunda nimeler bu yayın, nimeler işleyin. Yaratkan rızıkların mende senin seni işlep kırılgan, neyse isteme. Benim anisenin var pişirgen rızıklarla temde. Ol bit power. Ol kasandır. Murtazaga boyluslarda asatı vergen kişi. Zavedici kafe bulur işleyen kişi. Korali Gazim xatınla da koyan barıb algan dilerin deyme hazır. Şulay Onun dilerin. her bir rızığı temde. Allah'a şükür. Tamak, toq, muhabbet var idi söylep turğan qaraganda bütün emirdə var, tanışlıq var, rahatlanıp yaşarga da yaşar. Sağlık qına bolsun. Sağlık qına bolsun bitinde. Ne jetmey көңелеңә? İş puşqan vaqtların barmı senin? Qaysı vaqtlarda senin işin puşup idi? İş puşup idi. Buna Baribir bit şunday bulub ala, rahat. Менә башка кешеләргә мондый сорауны бирәсе килгән юк. Нишләптер сиңа карап, шундай сорау күңелдә тиргизеп baba bana nisik getirgen indi qarauga. Күңелең тулып киткән чаклар нәрсәдә? Ишең пушып киткән чаклар. Күзгә яшьләр, яшь туламы синең бик сирәк күрсәтәсеңме? Яшьләр яшь тула. Hatta сәхнәлә кайсакта йыр-йырлаганда да күздән яшьләр илап та йөргән булды. Нәрсә елатырга мөмкин сине? Менә әсәй турында йырлахам, шул әсәйдә искә төшеп да илап йөргән сактар бар инде сәхнә. Гомумән сиңа карыйм да мин карыс күңелле кеше түгел инде. Шулай. Күңел йомшак. Җырларың кебек йомшак. Күңел йомшак. Әлеге яшькә кадәрлек үзеңә вәгъдә биргәннәрең алдында нәрсәләр эшләнмәде дип уйлаганың бармы ул чакта? Вәгъдә эшләнмәгән. Булмадымы шундай? Аның вакыты да үтте бит инде Газим хәзер. Шуруда битән дип. Андый вәгъдәләр юкмы? Юктыр түгел. Әвәлки әткәнгә итәсе хөрмәт, антын кына торган. Улар да хөрмәт бирергә тырыштым инде. Үкенечкә калганнар булмады. Үкенечкә барып калды инде. Теге еш кайтып та алманы бит инде. Әйләнгән һайын кайтырга тырыштык инде. Улар бит карттар теге
Әйдәгез безгә барып яшәһен тәңдә юк, үзенең тормышы, үзенең дөньяһын көтәргә тырышлар бит инде. Син үткәннәр белән күбрәкме, киләчәк белән күбрәк яшәүчеме? Үз алдыңа үзең калганда. Үткәннәр белән күбрәк. Шундай. Димәк, бик үк оптимист та түгелсең син. Менә утыралар ди ике психолог. Чөнки дә сизелә шул синең күңелдә шундай ноталар сизелә. Җырлаган җырларыңда да лирика күбрәк синең. Нишәттер шул хуңнаган мөхәббәт, килеп сыкмаган мөхәббәт, менә шундый йырлар эләгә инде. Соңлаган мөхәббәт әнисә инде. Менә килеп чыкмаган мөхәббәт тагын ни уйлама кирәк. Белмәйм, менә шулай, шундый йырлар килеп эләгә миңа. Менә композитор бирә бит. Шуның һүзләре дә, көйе дә, күңелгә охшай да. Шулай киләләр сага инде. Бер мөнәсәбәт алмыйм. Теге еңел елпе йырларга килмәй. Әле син шушы яшьтә мәсәлән, тәүбә, шундый сорау биреп утыра ул Газимгә, оялмыйчы диярләр. Китереп бирелде ди, бер бәрде ди сиңа дулкын, шилпәрәмә китерде ди әлегә булган уйларыңны, хыялларың, шул җырлардагы чак гашык булдың ди, баштан чумдың да, битте баш китте Газим, булмыйман ди. Хәзер гашык булу. Әле акыл белән. Дырыния. Ник дырын кушып куясың? Кем белә инде? Әнисә янына кайтасың бар ич. Дырны алып ташла. Дөнья бит ул, дөнья белеп булмый, бермен алдан белеп булмый. Син мине дә куркыта төштең әле. Куркытмыйм да, но ошонан аермаһын тим. Атнаның нинди көнен ярата Газим? Мин юма гына. Син намазга бирә. Да юма гала йөрин. Ике көн ял бит инде шуның мусысын юма иң якын миңа. Их, бәхетле кеше мин дип уйлыйсың үзең турында. Аллага шөкер. Шулаймы? Аллага шөкер. Менә ни дә синең бәхетеңнең өлешләре? Беренчедән, икенчедән, өченчедән бер 4-5 сүз. Аяк кулым йөрөй. Күзем күрә, колагым ишетә. Һаумын, исән һаумын, Аллага шөкер. Шул битә аулык, зур байлык. Картайгандагы Газимне ничек күз алдына китерәсең? Картайганда Газимде әдәрәк, мазарак булырмы инде дип уйлайм инде. Картайгас бит кеше мызык була шулай бит. Шул. Син туры инде таяк фәлән булмас инде. Булмасын да. Туры булырмы дип уйлайм. Туры гына картайырсыңдар, кекрек тормас. Мыжыграк булырсың микән? Мыжыграк булырмы? Картайгас бит әле мызык була инде. Артист булмаган булсаң кем булыр идең? Мин әйтмим инде, төягеш машиналарны оныттык барыбер да. Артист булмаһам, военный кеше булырмын. Я ансы килешер иде сиңа шулай бит. Армияда калырга ла үтеп караңнар, ләкин мин кайтып киттем. Кешеләрдәге иң яраткан сыйфат син, нәрсә сине сокландыра? Теге кешенең имет битәйм инде. Вәгъдә биргәнен үтәүе. Вәгъдә бирде икән үтәһә, сыйфат иң әйбәттер дип уйлыйм. Кешене хөрмәт иткән сыйфат. Эскерһез булган, исендәге тышында булган кешене ярата мин. Сөйләшеп утыруларыгыз диләр, телевизор карашлар. Бер тискәре ягы бармы Газимнең? Тискәре ягы. Эх, шул як булмаса, аксакламас иде минем холык фигыль дигән әйбер. Тискәре юктыр мин. Кара, менә шулай гыйбат кешесе инде. Хатта әйбәт кешемен. Хатта әйбәт кеше генә түгел, хатта күңелгә ятышлы, хатта күңелгә үтеп кергән җырларың белән үзеңнең гомер турындагы җырың әле генә күңелдә яралып тора. Җырсыз гына яшәү, яме юк. Җырлап яшәү үзе бер гомер. Ди әйтер идем мин сиңа, үзеңнең җыр сүзләрең белән озатасы килми, озата торган кунакларның берсе булдың бу тапшырудан. Сәлам телеканалына безгә матур узын гомер юра. Газим, чөнки дә Амин шулай булган. Сәлам безнең яшьләр белән беррәттән халкыбыз өчен дәртләнеп иҗат итә белгән шундый шәхесләребезне яктыртып килеп, халык күңеле белән бер күпер булып берләшеп китсен иде дип әйтәсем килә. Җырың бит синең тагын бер мин яраткан бер җырың бар. Кеше Бәхетенә үрелмәгез. үрелмәгез, көнләшмәгез. Сабыр булыгыз. Мин бәхетле. Иртәгә мин балкып торсын Барыр. юлыгыз. Җырлап кына бир әле шул җирне. Ошо йөрдө. Шушы Куплетен. кушымтасын. Кушымтасын. Алдыннан. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә һин балкып торган барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә һин
балқып тұрғын барыр юлағыр. Бүгін мен бәхітлі ертеге кейін, балқып тұрғын барыр юлағыр. Балқып тұрғын барыр юлағыр. Балқып тұрғын барыр юлағыр. Искитерлік матур ұшырашу. Ул табиғат матур, ағидел бойы. Ул күңілләрібіз шат. Ул хандығыстар. Башқұртыстаныбыз жерлігінде шундай матур ұшырашу болды ғазил. Вақыт бөліп келген үшін бик зор рәхмәт сиңа. Жырла. Жырыңның соңғы юллары кебек балқып тұрсын барыр юлығыз деп ендәшік телевизор қараушыларыбызға. Балқып тұрсын барыр юлыбыз. Ул син дә, мин дә, башқаларда. Шундай тормышларга ышанып, инанып атлыйк. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, әгәр дә шәхесләребез, җырчыларыбыз менә шундай данлы егет кызларыбызның башкарган җырлары туган көннәрегезгә, юбилей тантаналарына, туй көннәренә яңгырап торсын иде сәламдә дисез икән, языгыз безгә хатлар. Экраннарда адресларыбыз әлдән-әле сезгә күренә килә. Инде дә Газимгә хәерле юллар, сезгә хәерле, матур көн сәгатьләре дәвамы теләп каламын. Алдагы күрешүләргә кадәр.